Siz yanılıqlar çağrılışın qoruysiz studiyada Alina Valiyeva, исәнмесез? Кытыру шире ашыкланмады. Тукай районы ветеринария берләшмәсендә баланы тешләгән этне анализлау нәтиҗәләре турында сөйләделәр. Яршалы тулысынча кайнар су белән тәэмин итүнең ябык системасына күчте. Бу нәрсәне аңлата? Татарстанда 2000-ге якын яшүсмер Спутник М вакцинасын саткан, аларның 1500 әлеге беренче компаниятны гына алган. Исегезгә төшерәбез, яшүсмерләрне вакцинацияләү бары тик балалар сырхауханәләрендә генә уза ала. Мондый хезмәтне мәктәпләрдә яки техникумнарда әлегә кертергә җыенмыйлар, дип хәбәр итте Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министрлыгының штаттан тыш баш эпидемиологы Дмитрий Лопушов. Ул билгеләп үткәнчә 14 яшьтән башлап балалар үз паспортларын дәүләт хезмәтләре порталында теркәп, QR-кодлы сертификат ала алалар. 12-14 яшьлек балалар мондый мөмкинлеккә ия түгел, ләкин күп функцияле үзәккә мөрәҗәгать итеп белешмә алырга мөмкиннәр. Татарстанда соңгы тәүлектә коронавирус инфекциясе йоктыруның 3621 яңа очрагы ачыкланган. Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, 392 кеше хастаханәгә озатылган, 18 яшькә кадәрге балалар 410 кеше дип искәртеләр ведомствода. Иң күп авыручылар Казанда 1260 кеше һәм Чаллыда 531 кеше. Шулай итеп 17 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 84250 очрагы билгеле. Аларның 4,73 терелгән, 3202-се узган тәүлектә. 3 яшьлек баланы тешләгән эттә кытыру чире ачыкланмады. Эт һөҗүменнән зыян күргән баланың әтисенә Тукай ветеринария берләшмәсендә әнә шундый характердагы белешмә тапшырдылар. Шуңда карамастан кечкенә малайга уколлар ясарга туры киләчәк. Гаилә башлыгы мондый хәл белән әлбәттә канәгать түгел. Исегезгә төшерәм, инцидент февраль аенда Новотроицк авылы җирлегендә булды. Урамда бәйсез этләрнең берсе малайны тешләде. Руслан Шакиров әлеге белешмәне 2 атнага якын көтте. Баласын борыннан тешләгән этнең кытыру чире белән авырмавын әти кешенең тизрәк беләсе килә иде. Документта балага тешланган эттә куркыныч кытыру авыруына хас билгеләр ачыкланмады дип язылган. Я хотел получить эту справку с целью, дальше, чтобы организм не травмировать ребенка. Получается, придется мне делать это. То есть эта справка, вот она в руках, а бумага это просто, вроде печати стоят, а толку нет от нее. Руслан Шакиров бу белешмә кәгазеннән соң баласына кытыруга каршы прививка ясатасы булмас. Белгечләр этне тиешенчә тикшерерләр, анализлар алырлар дип ышанды. Балага һөҗүм иткән эт Тукай ветеринария берләшмәсендә 10 көн дәвамында карантинда булды. Шул вакыт эчендә ветеринар табиблар анализлар алмаганнар, бары тик аның үз-үзен тотышын гына күзәткәннәр. Есть определенная агрессия у собаки, но агрессия она вызвана то, что мы не ее хозяинами. Она от пищи не отказывается, от воды не отказывается, от цветобоязни у нее нету. То есть она адекватно, нормально здоровое животное. На бешенство анализ отбирается головной мозг животного. Это делается, если оно пало или есть подозрение на бешенство, если она, например, это был сбит автотранспортом. Эт хуҗасы табылмады, аны вакытлыча приютка озаттылар. Кытыру чиренә каршы вакцина, кастрация һәм чип беркетәчәкләре хакында белдерделәр ветеринария берләшмәсендә. Инде эт тешләүдән зыян күргән балага кытыру чиреннән саклану өчен тиешлек уколларны казатып бетерергә тәкъдим иттеләр. Кытыру чире куркыныч. Ул 14 көннән алып 60 көнгә кадәр үзен белдертмәскә дә мөмкин. Хочу дело довести до конца, до логического конца. То есть я хочу, чтобы были наказаны те, кто в ответе за эту собаку. И я уже обратился к нескольким юристам. Мне сказали, что помогут в любом случае, и дело будет выиграно в нашу пользу. Поэтому я думаю, что это будет уроком для всех. Можно параллельно обратиться в исполнительный комитет для того, чтобы они дали свою оценку происходящему с ответом от администрации города, с постановлением от правоохранительных органов, с чеками, эпикризами, с рецептами. Можно будет уже обратиться либо непосредственно с претензией к собственнику, либо обратиться с требованием о возмещении ущерба, возмещении морального вреда непосредственно в исполнительный комитет города. Солынган зыян күләме ирекле рәвештә түләнмәгән очракта Руслан Шакиров үз хокукларын яклау өчен шәһәр судына мөрәҗәгать итәргә планлаштыра. Илия Хәбибҗанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шаллы кайнар су белән тәэмин итүнең ябык системасына күчүче Россиянең беренче шәһәре булды. Илнең барлык торак фонды 1 январьга кадәр әлеге системага күчәргә тиеш иде, ләкин өлгерә алмау сәбәпле бу вакыт күчерелде. Шаллыда исә яңа схема инде кулланыла. Электрофатерлардагы батареяларга һәм экраннарга кайнар су тесттан килә иде. Җылылык сезоны барышында суның чиста булмавына һәм исенә бәйле шикаятьләр күп килде. Шалларга хәзер нәрсә көтәргә? Хәбәрчебез материалында.
Шелтәрләр шул рәвешле төзелгән иде, бер үк торбадан җылылык та кайнар суда килә иде. Бүгінгі күнде бүтін объектларны, йортларны, садикларны, мәктәпләрне, больницаларны бу ябык системага күчердекме. Бу нәрсә бирә бүгінгі күнде? Бу бирә кайнар суның чисталыгын һәм икенче ягы бар, ул әзрәк арзан бәяләү. 10-12%-ка арзанрак бәяләү килеп чыга. Элек шоллар кайнар суны җылылык һәм кайнар суның уртак шелтәреннән алса, хәзер исә салкын су подвалларда зур булмаган бойлерларда җылытыла. Коммуналь хезмәткәрләр билгеләп үткәнчә кайнар су белән тәмин итүнең ябык системасы ярдәмендә чаллылар аерманы сизде. Алыныч ресурсларның сыйфаты югарырак, түләү 10-12%-ка кимрәк. Станциядә суны химик чистартырга кирәкми, моңа бәйле рәвештә чыгымнар да кими. Бу ябык системага күчкәч бик зур ике файда күрдек. Беренчесе, аны чиста салкын су йылынып, кешеләргә чиста кайнар су килә. Алар шулар белән куллана. Икенче файда экономия була, ул безнең гигакалориялар буенча. Шулай да бер кимчелеге бар. Җәй көне һәм көзен кайнар суны сүндермәүләренә өметләнүчеләр ялгыша. Шуларның барлык торак фонды, шулай ук 300-дән артык социаль әһәмияткә һәм башка объектлар кайнар су белән тәмин итүнең ябык системасына күчте. Моңа 10 елдан артыграк вакыт кирәк булды. Бер объектны яңа системага күчерү 300-дән 800 мең сумга кадәр тәшкил итә. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Пушкин картасының мөмкинлекләре киңәйтелде. Аның хуҗалары хәзер кинога, Россия фильмнарына билетлар сатып ала. Моның өчен 2000 сум акча тотарга мөмкин. Шулай концертлар һәм күргәзмәләрдән тыш экскурсияләр, мастер-класслар һәм квестлар карарга була. Быел картаның гомуми суммасы 5000 сумны тәшкил итә, узган ел 3000 иде. Исегезгә төшерәбез, Пушкин картасы ил яшьләре дәүләт хисабына төрле мәдәни чараларга йөри алсын өчен юнәлдерелгән проект. Картаны 14-тән 22 яшькә кадәр булган Россиянең һәр гражданины алырга мөмкин. Моның өчен дәүләт хезмәтләре порталында теркәләргә кирәк. Шоллы мэры Наил Мәгдиев Татарстанның медиа нәтиҗәлеге башлыклары унлыгына керде. Ул 2021 елның 4-нче кварталы нәтиҗәләре буенча 9-нчы урында. Экспертлар башлыкның Минзәләдәге һәлакәт һәм 48-20 йортындагы шартлау фонында үзен ничек тотуын бәяләделәр. Мэрия җирләү һәлак булган парашютчыларның туганнарына психологик ярдәм оештыруда катнашты. Мэр рейтингында яңа нефазлар сатып алу һәм газельканы сыйышлырак транспортка алмаштыру, 81 ишек алдын төзекләндерү һәм 1500 укучыга исәпләнгән мәктәп, 67-нче комплекста балалар бакчасы төзелеше, шулай ук Мәләкәс аръягындагы күпер төзелеше, соципотека буенча төзелгән йортларга күчүне, 5-нче номерлы шәһәр хастаханәсен проектлаштыра башлау, Мастеровые театрының яңа бинасын файдалануга тапшыруга әзерлектә яхшы чагылыш тапты. 23 февраль һәм 8 март бәйрәмнәре якынлаша. Яраткан кешеләребезгә бүләкләр сайлау өчен хәзер иң уңай вакыт. Чаллыдан ачылган якты кыш ярминкәсенә килмичә калмагыз. Табигый ташлардан ясалган автор визитләре Россиянең төрле төбәкләреннән сыйфатлы кием һәм татлы тәм-томнар. Шалда ачылган якты кыш ярминкәсендә мавыктыргыч товарлар бик күп. Бирдә һәркемгә бүләк сайларга мөмкин. Классик чәйдән алып оригиналь чәйгә кадәр, улдан ясалган мармеладтан алып сабыннан ясалган хуш исле чәчәк букетларына кадәр, Вологда текстиле, Һиндстан, Кырым, Себердән бизәнү әйберләре, монгол кашемирыннан эшләнмәләр. Көчле затлар үзләренә күлмәк, свитер, тамбов унтылары, ау пычаклары һәм кораллары сайлый ала. Гүзәл затлар исә заманча күлмәкләр, туника, баш киемнәре, өске кием, савыт-саба һәм йорт өчен файдалы товарлар таба ала. Бәйрәм өстәле өчен Белоруссия казылыгы, Удмуртиядән пилмәннәр, Кубань тузланмалары, Абхаз сыры, җиләк җимеш, сок һәм әлбәттә Камчатка краеннан деликатеслар сатып алырга мөмкин. Шолы халкын 32-нче комплекста урнашкан Мегастрой гипермаркеты павильонында 20 февральгә кадәр көтеп калалар. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. В санатории Шифалы-Су и Жминводы разработана специальная программа для людей золотого возраста. Вы почувствуете, как жизнь заиграет яркими красками. G-Energy. Замена масла, заправка кондиционеров. Город Набережные Челны, проспект Вахитова, 10-1А. ГСК «Профсоюзный». 8 962 550 50 80.